Олы Ошасырда яшәүче Кадри апа Гарафетдинова безнең мал туар күп асрыйдыры. Хәзер аның икенче шөгыльгә күчкән. Я сөйләп җибәр әле үзең. Хәзер сыерлар терлектә тотып булмый. Әйе. Күп саптык эремчекләр, сөтләр, катыклар, инде козга тотындык үрдәкләргә. Су буенда яшәгәч, бик әйбәт, рәхәт. Җиләкләр, мендәрләр ясадым. Мамыгында рәп шәрәм итү юк. Ә бу паластарда синекеме? Үзем суган кич утырганда, иске чүпрәкләрне, күлмәкләрне бер шәрәм итмим. Буш вакытыңны син инде файдалы итеп уздырасың име? Ә менә бу хош исле, тәмле пироглар турында да сөйләп җибәр. Безнең әле Кадри апа бик тәмле пешерә. Менә пешерә. Үзе бөтенесе үз бакчамдагы әйберләр, кабак, кәбестә, алма. Заказга бирүчеләр юкмы соң? Сразу оттукәләргә. Молодцы. Рәхәтен күреп яшәргә Ходай насыйп итсен сезгә. Рәхмәт.